Менә без күлмәге бәйләдек, матур итеп, менә шундый монда шифон да бар и оренбургский пуховой платок да бар. Альбина Абсалямова шәл бәйләүчеләр оешмасы җитәкчесе, ә кирәк чакта үзе дизайнер, бәйләүче һәм модель. Без үзебезнең предприятиедә шәлләр генә түгел, паутинкалар гына түгел, андый матур пальталар да бәйлибез. Бу дизайнерский эш. Шундый матур, менә не стильный, чтоб безнең матур хатыннар матур булып бирсеннәр һәр вакыт. Йылы булсын аларга. Үзе менә бу пальта үзе нәзек, үзе инде йылы, не паутинка булганга. Шул. Бихисап дипломнар, милләттәшләребезнең эшләрен булдыруда ирешелгән уңышлары җирле, Россия һәм чит ил күргәзмәләрендә җиңү яулауның дәлиле. Бу юлы эш сәяхәте Казанга, татар авыллары эшкуарларының 5-нче бөтен Россия җыенына. Онда үзләренең эшчәнлеге турында сөйләп, проблемаларын билгелиләр. Төп авырлык чималның азлыгында яки бөтенләй юкка чыгуында. Хөкүмәт мамык кәҗәләрен үрчетүче хуҗалыкка дотацияны киметә. Бу турыдан туры хайваннарның саны һәм чимал күләменә йогынты ясаячак. Чималсыз калырбыз дип куркабыз. Ну инде бәлки үзебезнең ферманы да ачырбыз дип уйларыбыз бар. Орынбур шәлләре җирле чималдан башка мөмкин түгел. Чималда бер хуҗалыктан. Биляевка районы Донское авылы кәҗәләре мамыгы. Абсалямовлар гаиләсенә кешеләрне эш белән тәэмин итү өчен елына 2 тоннадан артык мамык кирәк икән. Фаил Абсалямовның вазифасы финанслар һәм мамыкны җипкә кадәр җиткерү. Ана тегендә безнең трипальный машина бар. Юабыз инде кул белән инде пока. Киптергәндә инде виш чыга инде шундый безнең трипальный машина дигән тагын, только анда уже чиста сырья чыгандан уже юылган виш кипкән. Шуннан чыгып инде менә чистальный машинага чыга. Чистальный машинадан соң лента чыга инде. Бу оешманы 15 ел элек төзегәннәр. Соңгы 3 ел эчендә үз биналарын булдырганнар, замана таләпләренә туры килерлек яңа технологияны үзләштерәләр. Чимал импортка бәйләнмәсә дә, техника базар бәяләренә буйсына. Хәзер инде основной без шул итальянский машина белән эшли башладык. Потому что безнең теге сырьябыз күп булды. Уларны менә яңа только эшли башлады. Анда инде нәзек ип ясый, тонкий. Основной инде шул безнең оренбургский теге паутинкаларга, палантинларга шул инде шул бара безнең. Кәҗә мамыгы төрле юу, чистарту этапларын үткәннән соң, менә шушындай булып кала. Ә инде соңыннан 2 машинадан яңа үткәч, инде ирләргә әзер булгач, менә мондый кыяфәттә була ул. Чималны кирәкле дәрәҗәгә китерү эшләрен 3 кеше башкарса, шәлләрне 86 оста бәйли. Алар өчен 4 төрле җип ирләнә дә инде. Берсе трикотажный әйберләргә, безрукавкалар, калынрак безрукавкалар бәйлибез, балаларга кофталар бәйлибез. Икенчесе стадиясе инде ансы әзрәк нәзегрәк ул инде плетлар бәйлибез, шәлләр бәйлибез. Менә шу итальянский оборудованиедә бик нәзек пряжа ясыйбыз. Бу инде безнең для тонкой работы дип атала, палантиннар, паутинкалар. Бернигә карамастан эшкуарлар гаять мөһим бурычны үти. Татар авылы саклануга үз өлешен кертәләр. Мамык шәлләре исә нык җепләр кебек сала тормышын бәйләп тора, таралмасын өчен. Оренбургтан Фирүзә Абсалямова, татарлар.